Бисмилла, альхамдулиллах, салату вассаламу аля расулиллах. Намазны без инде сезнең белән бераз гына йөреп чыктык. Башыннан алып ахырына кадәр. Ләкин, әлбәттә, бу өстен-өстен инде, бу өстен-өстен, чөнки аны гомер буе өйрәнергә кирәк һәм гомер буе кертергә кирәк. Үзеңнең күңелеңә, үзеңнең зиһенеңә, үзеңнең һәрбер күзәнәгеңә. Бүген безнең тема даф'ул васависи дип атала. Намаз вакытында килгән вәсвәсәләргә каршы тору. Намаз вакытында килгән вәсвәсәләргә каршы тору. Әлбәттә, вәсвәсә, ул инде беләбез, шайтанның коткысы дип әйтәбез. Һәм адәм баласы нинди генә изге гамәл кылып, Раббысына, аның ризалыгына, аның рәхмәтенә юл эзләмәсен, безнең дошманыбыз, ул инде читтә калмый һәм безне ничек тә булса шушы гамәлебездән туктата алмаса, ул безне шушы гамәлнең сыйфатын югалтырга, шушы гамәлдә ихласлыкны бетерергә, хушуклыкны бетереп, ул гамәлне юкка чыгарырга бөтен көчен куя дидек. Шулай бит инде. Шуңа күрә шайтан коткысы, шайтан вәсвәсәсе ул бар. Мин шәррил вәсвәсил ханнас дип Коръәни Кәримдә укыйбыз, шулай бит? Ханнас, ягъни һәр даим көтеп торучы, нинди генә уңайлы мөмкинлек, нинди генә уңайлы мизгел булмасын, ул шушы мизгелдән файдаланып, безгә һөҗүм итеп, безне һәлак итәргә тырышкан менә бу ханнас, аның вәсвәсәсенең явызлыгыннан безне сакла дип без дога кылабыз. Шулай бит? Мин шәррил вәсвәсил ханнас дип әйе. Шуңа күрә намазда да без инде аны сезнең белән күп тапкырлар кабатладык. Намаз кешене Аллаһы Тәгаләгә якынайта торган иң бөек гыйбадәт булып тора. Шәһадәт кәлимәсеннән кала, исламның икенче баганасы булып тора. Һәм әлбәттә, намаз аша кеше Аллаһның рәхмәтенә ирешә. Башка бүтән бер гамәл белән дә ул алай ирешә алмый. Фарыз намаздан да зуррак була алмый, башкасы шулай бит. Ул Аллаһ Тәгаләнең мәгъфиратенә ирешә, гөнаһлардан котыла. Әмма ләкин шайтан белә. Шайтан белә, намазның кешегә тәэсире булсын өчен, аның максаты үтәлергә тиеш һәм кеше намазында, чыннан да, намазының хакын биреп укырга тиеш. Шуңа күрә шайтан, иблис бөтен көчен куя, намазның сыйфаты югалсын, физкультурага әйләнсен, автоматик рәвештә кылынсын, уй, зиһен, фикер мең якка китсен. Шулай бит? Әйе, һәм Аллаһ белән безнең сөйләшүебез барып чыкмасын өчен бөтен көчен куя, бөтен көчен куя. Шуңа күрә күп кешегә, мәсәлән, бар мөселманнар, алар өчен намаз ул үзе бер җихад, үзе бер сугыш. Чөнки ул намазда һәрбер хәрәкәте өчен, намазда һәрбер аның, әйтик, уе, фикере, калебендә Аллаһтан башка зат булмасын өчен ул көрәшә. Ул көрәшә, шулай бит? Әмма күпләр моны уйламый да, фикерләми дә, алар белән шайтан көрәшә инде. Шулай бит? Әмма ләкин сез уйламагыз, кеше, әгәр дә ул гыйбадәттән гафил булган икән, шайтан да гафил була дип уйлый күрмәгез. Чөнки шайтан гафил булмый. Гомумән, без үзебез шайтаннан, аның коткысыннан, аның безне адаштыру юлларыннан без гафил булып яшибез. Күп кеше шайтанның кем икәнен дә белми. Күп кеше аңа ышанмый да. Шулай бит инде. Ничек Аллаһка ышанмаган кебек. Хәтта бар Аллаһка ышанып та шайтанга ышанмаучылар бар. Ягъни шайтанның барлыгына, ләкин ул бит инде көферлек була. Әгәр дә кеше шайтан юк, җеннәр юк дип әйтсә, вәсвәсә юк дисә, ул Коръән һәм Коръәннең аятларын бер генә түгел, әллә никадәр аятларын инкар итүче була. Шулай бит инде. Шуңа күрә без шайтаннан гафил булсак та, ул бездән гафил түгел. Без күп кенә гамәлләребезне йөрәк аша кертеп тә тормыйча, автоматик рәвештә үтәсәк тә, шайтан беркайчан да безнең ярар укыган укысын инде дип беркайчан да ятмаячак. Беркайчан да шайтан мич башында ятып, ярар укысын инде, рәхәтләнеп гыйбадәтен кылсын инде дип беркайчан да әйтмәячәк. Ул безнең һәр гыйбадәт өчен көрәшәчәк. Гыйбадәтебездә Аллаһка якынаю булмасын өчен, гыйбадәтебездә гыйбадәтебез үз максатын үтәмәсен өчен бөтен көчен куячак. Шуңа күрә кеше ураза тота, ә ул аңа гайбәт сөйләттерә. Шулай бит инде. Ул аңа ялганга керттерә. Ул аны кеше белән әрләштерә. Ни өчен ахыр чиктә кешенең тоткан уразасы ач торуга әйләнсен өчен? Ач торуга әйләнсен өчен. Әҗере юкка чыксын өчен һәм э, ураза кешене төзәтмәсен өчен, Аллаһка якынайтмасын өчен. Ул бөтен көчен куя. Хаҗга бара, э, хаҗ аның бер мәшәкать һәм сәфәргә әйләнеп кала. Ә бер мәшәкатьле әйбер булды инде, ләкин гыйбадәт булмады. Чөнки хаҗда ул э, күпме кеше белән әрләште, күпме кеше белән талашты, күпме кеше белән әйткәләште, төртеште. Ягъни аның хаҗы нәрсә? Хаҗ булмады. Шуның өчен бөтен көчен куя. Бөтен көчен куя. Хайр садакасын бирә, кеше шайтан бөтен көчен куя. Моны рия белән бирелсен. Мактану белән бирелсен. Э, э, аза һәм миннәт дип әйтәбез. Шулай бит инде аза һәм миннәт, ягъни кешегә бирде дә соңыннан гел исенә төшерә, гел исенә төшерә. Менә ничек соң анда мин биргән садакалар, ничек соң, ничек соң. Ягъни юкка чыксын өчен бөтен көчен куя. Һәм әлбәттә, намазда да шулай. Чөнки намаз башка гыйбадәтләрдән зуррак, садака бирүдән зуррак, уразадан да зуррак намаз. Хаҗдан да зуррак намаз. Шәһадәт кәлимәсеннән кала. Шуңа күрә ул безнең бөтен намаз, һәр намазыбыз өчен сугыша. Һәр рәкәгать өчен сугыша. Һәр рукуны өчен сугыша. Һәм э, хадистә килә Абдулла ибн Анама Аллаһ аннан разый булсын, Аллаһның рәхмәтендә булсын. Мин ди бер Аммар ибн Ясир дигән сахаба булды. Аммар ибн Ясирның мәчеткә кереп намаз укуын күрдем ди. Бер вакыт ул шулай сахаба, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сахабасы мәчеткә кереп намаз укыды ди. Әмма намазын ди ул гадәттәгечәдән кыскарак тотты ди. Ашыктырды ди, җиңеләйтте ди намазын ди. Ягъни гадәттә бәлки озаграк укыган булгандыр. Әйе. Һәм намазы чык намазыннан чыкканда мин аның янына килеп бастым ди. Һәм аңа әйттем ди, син бу намазыңны бик җиңеләйттең әле дип әйттем ди. Намазыңны нишләптер җиңеләйттең дип әйттем ди. Ягъни гадәттәгечә озак итеп, сахабәләр бит алар озак укыганнар намазларын. Нишләптер алай укымадың, намазыңны җиңеләйттең дип әйттем ди. Шуннан соң э, ул миңа әйтте ди, әллә мин намазның берәр чиген боздыммы дип әйтте ди. Миңа әйтте ди. Ягъни э, анда рукугын дөрес кылмадыммы яки итминән булмадымы? Без әйттек бит итминән турында, шулай бит? Сәҗдәгә төшеп җитми тора, менеп җитми яңадан ята. Менә шундый берәр төрле намазның чикләренә, шартларына кимчелек китердемме мин дип сорады ди. Мин әйттем, юк ди. Юк ди. Димәк, намазы моның дөрес. Шулай бит инде. Ләкин мин ди, э, шайтанның шайтанның миңа уклары кереп бетмәсен дип намазымны бераз җиңеләйтергә булдым ди. Ягъни моның инде намаз укыган вакытта вәсвәсә килгән. Вәсвәсә килгән, э, фикерен чуалткан, әйе, күңелен чуалткан, шуңа күрә бу инде моны сизеп намазын озакка сузмаган. Сузмаган, чөнки моңа вәсвәсә килгән. Шулай бит инде. Һәм э, шунда ул әйтә, мин ди, Аммар ибн Ясир әйтә, мин сөекле пәйгамбәребезнең э, саллаллаһу алейхи ва саллям э, шундый сүзләрен ишеттем ди. Иннал абда ла юсалли ас-салата ма юктабу лаху минха илля ушруха. Дөреслектә ди, кеше намазын укырга мөмкин ди. Намазын укырга мөмкин ди. Ләкин укыган намазының ди уннан бер өлеше генә язылырга мөмкин ди. Ягъни намазны бит ул бөтенләй укыды. Әмма ләкин 9 өлеше язылмады. Уннан бер өлеше генә язылырга мөмкин ди. Тусуха 9-дан бер өлеше генә язылырга мөмкин ди. 8-дән бер өлеше генә, 7-дән, 6-дан ди, дәвам итә. 5-тән бер өлеше, 4-тән бер өлеше, 3-тән бер өлеше яки яртысы гына язылырга мөмкин ди. Бу хадис Имам Ахмад һәм Әбу Дауд риваятләрендә килә. Әбу Дауд риваятләрендә килә. Менә бу хадис безгә күрсәтә нәрсәне? Кеше бөтен намазны укыса да, ләкин аның шушы укылган бөтен намазының нәрсә? Кайвакыт яртысы гына языла. Яртысы кабул булмый. Бетте намазының яртысы булды, яртысы юк. Ә кайвакыт нәрсә? Өчтән берсе генә языла, өчтән икесе юкка чыга. Шулаймы? Кайвакыт дүрттән берсе генә языла. Бу бит 25% кына. Шулаймы? Ә калганы кая? Юк, калганы кабул булмый, язылмый. Кайвакыт биштән, кайвакыт алтыдан, кайвакыт җидедән, кайвакыт сигездән, кайвакыт тугыздан, кайвакыт уннан бер өлеше генә языла. Ягъни намазын укыды, 10 проценты гына кабул булды, 90 процент шайтан алып китте. Шайтан урлады. Нәтиҗәсе булдымы шайтанның көрәшүенең? Ә? Кеше бит намаз укыды. Эй, әлхәмдүлилләһ. Намаз укыйсыңмы? Укыйм, ничек укымаска? 20 ел намаз укыйм инде. Кеше куана шуңа. Кеше шуңа тынычлана. Шулаймы? Әйтерсең лә, кесәсенә салып куйды җәннәт бакчасының ачкычларын. Әйе. Ләкин хәдис нәрсә ди? 90 проценты намазыңның кабул булмады ди. Унысы гына булды ди. Ни өчен? Менә монда инде килә вәсвәсә. Вәсвәсә килә. Шуңа күрә никадәр кешенең намазына вәсвәсә әзрәк керсә, шуның кадәр намазы нәрсә камил була. Никадәр вәсвәсә әзрәк булса, шуның кадәр намазының савабы да, кыйммәте дә һәм кешенең тормышына тәэсире дә күбрәк була, әйе, күбрәк була. Һәм никадәр вәсвәсә күбрәк булса, шуның кадәр нәрсә? Намаз нишли? Юкка чыга. Менә никадәр керсә, Никадәр вәсвәсә керсә, шуның кадәр намазы нишли? Аның сыйфаты, аның нәтиҗәсе кими, әйе, кими. Шуңа күрә мөселман кешесе әлбәттә бу мәсьәләне белергә тиеш. Вәсвәсә мәсьәләсен белергә тиеш. Һәм ул шушы вәсвәсәгә каршы торырга өйрәнергә тиеш. Һәм каршы торырга тиеш. Ни өчен? Намазының әҗерен саклар өчен. Шулаймы? Намазының әҗерен саклар өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хәтта күзеңне йөрткәндә дә нәрсә диде? Шайтан синең намазыңны урлый диде. Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, фикх дәресендә әгәр дә син күкрәгеңне, гәүдәңне э, нидән кыйбладан тайпылдырмасаң, мәсәлән, синең күз йөрткәннән генә, яки, мәсәлән, э, бераз гына башыңны борганнан гына намаз бозылмый бит дип әйтергә мөмкин. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Шайтан урлый диде намазда. Урлый. Менә ничәдер процент китте. Менә тагын каядыр карап алдың, тагын ничәдер процент китте. Менә шулай иттереп, шулар җыела. Шулар җыела. Әйе. Шуңа күрә нәрсә дип әйтә? Фа иннаху лейса лаху мин салатихи илля ма акала минха ди. Әгәр дә кеше ди намазының алыр шул өлешен ди, кайсы өлешен зиһене аша чыгара алса ди. Ягъни тән белән генә түгел, ул аны гәүдә белән автоматик рәвештә генә кылу түгел, Ә шуны зиһене, калебе аша чыгарганы гына аңа булыр ди. Кайсысы зиһен аша чыкмады, кайсысы аның аңы аша чыкмады, ул кулдан чыкынды. Теге 90%-ка өстәлде. Шулаймы? Әйе, менә шулай иттереп җыела 90%. Әйе. Һәм э, менә монда Намаз укучы вәсвәсәгә каршы тору өчен ике мәсьәләгә игътибар бирергә тиеш. Моны язып куегыз. Ике мәсьәләгә игътибар бирергә тиеш. Беренчесе. Беренчесе кешенең үзенең нигезе дөрес, ә, ныклы булырга тиеш. Беренчесе кешенең нигезе үзе ныклы булырга тиеш. Беренчесе, чөнки үзең буш урын булсаң, э, үзеңнең күчәрең, нигезең булмаса, тотыныр әйберең булмаса, нәрсә? Э, вәсвәсәгә каршы торып булмый. Беренчесе. Икенчесе, икенчесе, сине үзенә җәлеп иткән нәрсәләрне зәгыйфьләндерергә кирәк. Чөнки сине нәрсәдер тарта, шулаймы? Синең фикереңне, синең уеңны нәрсәдер тарта. Шуңа күрә менә бу нәрсәнедер зәгыйфьләндерергә кирәк. Көчсезләндерергә кирәк аны. Шуңа күрә беренче үзеңнең күчәреңне ныгытырга кирәк. Чөнки нәрсәгәдер тотынырга кирәк бит. Тотыныр әйберең булмаса, нәрсә? Юк. Юк, сине җил былайга да оча, былайга да очырта. Шуңа күрә тотыныр әйберсе булырга тиеш. Икенчесе, менә шушы җилләрне зәгыйфьләндерергә кирәк. Сине уңга, сулга тарта торган. Әйдәгез, беренчесе. Иң беренчесе. Ягъни кешенең үзе нәрсә? Көчле булырга тиеш, нигезе көчле булырга тиеш дигәнгә. Э, әлбәттә, э, кеше бөтен көчен куерга тиеш. Бөтен көчен куерга тиеш. Э, ягъни монда тырышлык кирәк кешегә, бик каты тырышлык кирәк. Намазда әйткән һәрбер сүзен, кылган һәрбер хәрәкәтен ул акылы зиһене аша үткәрергә тиеш. Намазда кылган, әйткән һәрбер сүзен, кылган һәрбер хәрәкәтен, эшен ул үзенең акылы, зиһене аша үткәрергә тиеш. Үткәрергә тиеш. Менә хәзер без шушы нигезне салабыз. Кеше үзен ныгытырга тиеш, кеше әзерләнергә тиеш, кеше моның өстендә эшләргә тиеш. Әйе. Шуңа күрә Коръән укый икән, нишләргә тиеш? Нәрсә укыганын аңларга тиеш. Шулаймы? Коръән укый икән, әгәр дә син намазда Коръән укып, әгәр дә син үзеңнең нәрсә укыганыңны аңламасаң, шайтан синең нигез юк тотынырга. Син бит нәрсәгәдер тотынырга тиеш ха. Шулаймы? Безгә бит нәрсәгәдер тотынырга кирәк ха. Ә нәрсәгә тотынырга? Әйдәгез, тотынабыз шуңа. Син нинди сүзләр әйтәсең? Син шуларны акылың аша чыгар. Шушы сүзләрнең эчтәлегенә тотын. Ә моның өчен эшләргә кирәк. Аны өйрәнергә кирәк. Әйдә син нинди хәрәкәтләр эшлисең? Син кул күтәреп тәкбиратул ихрамны әйтәсеңме? Кулыңны баглыйсыңмы? Кыям торасыңмы? Рукух сәҗдәгә төшәсеңме? Ике сәҗдә арасына утырасыңмы? Әйдә син шушыларны өйрән, зиһенең, акылың аша үткәрергә. Шуңа күрә Коръән укыйсыңмы? Аның мәгънәсе турында уйлан. Уйлан. Мәсәлән, без сезнең белән аерым дәрес Фатиха турында сөйләштек. Шулаймы? Фатиха сүрәсе. Чөнки Фатиха сүрәсе ул ваҗиб. Абу Ханифа безнең мәзхәбтә Фатиха сүрәсен уку ваҗиб. Һәрбер рәкәгатьтә. Шуңа күрә һәрбер рәкәгатьнең түрендә Фатиха сүрәсе тора икән, әлбәттә, намаз укучы мөселманга гаеп булып тора Фатиханың мәгънәсен белмәү. Фатиха сүрәсенең эчтәлеген белмәү ул гаеп булып тора. Шуңа күрә кеше Фатиха сүрәсен өйрәнү максатын кую белән бергә куерга тиеш аның мәгънәсен дә өйрәнергә. Шуңа күрә син, әгәр дә синең тотыныр әйберең булса, җилгә авыррак булачак сине селкетергә. Әле без пока җилне зәгыйфьләндерү турында сөйләшмибез. Ансы икенче тема. Безнең беренчесе ха безгә нигезне ныгытырга кирәк. Шулаймы? Әйе. Шуңа күрә әйдә тотын. Белгән сүрәләреңнең мәгънәләрен өйрән. Гомумән, әле менә бер кеше шулай бик яхшы фикер бирде. Бер кардәшебез шул э, монда бит кардәшләребез күбәйде хәзер. Э, иң тырышлары монда килә э, дәрескә хатын-кызлар инде. Ә ирләр килә алмый, шулай бит, ләкин күбесе хәзер бит инде современный, инде менә Инстаграм аша, интернет аша карыйлар. Әйе, карыйлар. Ирләр күп кенә карый һәм күп кенә фикерләр әйтәләр. Менә бик яхшы фикер әйттеләр, хәзрәт бер яки ул дәресләр булсын, яки инде бер китап рәвешендә булсын, менә без намазда кулланган сүрәләрнең тәфсире. Ну, бар инде ул инде беренче әйбер түгел. Мәсәлән, шул ук Хафтияк Шәриф бар бит инде шулай бит. Менә ул бит инде җиде, җиденең берсе дип килә бит инде. Хафтияк ул бит инде атна дигән сүз инде. Ягъни җиде дигән сүз, атна җиде. Менә шуңа күрә гомумән максат итеп куерга кирәк. Арттан ничәдер сүрәне белү һәм шушы көндәлек синең намазларда кулланган сүрәләрнең мәгънәсен, тәфсирен белүне үзеңә максат итеп куярга кирәк. Кул әйт. Һуа ул Аллаһ әхәд, ул бер. Әйт, Аллаһ бер. Аллаһус самад. Аллаһ мәңге. Аллаһ Тәгалә һич кемгә мохтаҗ түгел, әмма бөтенесе аңа мохтаҗ. Ләм ялид ва ләм юлад ва ләм якул ләһу куфуан ахад. Инна агтайнакал кәүсәр. Нәрсә ул кәүсәр? Аллаһ Тәгалә әйтә, без сиңа кәүсәрне бирдек ди. Фасалли ли раббика ванхар. Шуңа күрә Раббың өчен намаз укы һәм корбан чал ди. Шулай бит? Инна шаниака хуал абтар. Фалак сүрәләре, Нәс сүрәләре. Менә боларның бөтенесен, гомумән, ки арттан бер 20 сүрә дип әйтикме инде, кемнең күпме кеше килә, ләкин менә кулланылган, куллана торган аятларны өйрәнергә кирәк мәгънәләрен. Өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә менә бу безнең нигезебез була. Без нәрсәгәдер тотынырга тиеш. Нәрсәгәдер тотынмасаң, ә? Булмый басып калып. Шуңа күрә тотынырга кирәк. Менә бу безнең тотын тоткабыз була. Коръән укыйсың, син аның мәгънәсе турында уйла. Әфәлә ятадаббарун аль-Куръан. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар ди, әллә алар Коръән турында уйламыйлармы ди? Лиятәдәббәру. Икенче бер аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Коръәнне иңдердек ди, алар уйлансыннар өчен ди. Шушы аятлар хакында уйлансыннар өчен ди. Шуңа күрә э, Коръән укыйсың икән, аның мәгънәсе турында уйланасың. Шулай ук зикерләр дидек. Шулай бит инде. Кыйрааттан тыш намазның зикерләре бар. Алда сәлам бирү зикере булсынмы, фәнә догасы, Булсынмы ул Субхана Раббиел Азим, Раббана ва лакал хамд, Раббана лакал хамд, хамдан кәфиран тайибан мубаракан фихлар, Самигаллаху лиман хамидах нәрсә дигән сүз. Шулай бит инде. Субхана Раббиел Әгълә, әттәхиятләр, догалар, менә болар бөтенесендә дә без тырышырга тиешбез шушыларны акыл, зиһен аша чыгарырга һәм бер әйберне онытырга ярамый. Кеше намазда басканда ул аңлый кем каршында басып торуын. Шулай бит? Ул кем каршында тора? Аллаһ каршында басып тора. Ул Аллаһ белән сөйләшә хәзер. Ул сөйләшә. Намаз синең Аллаһ белән аны хәтта мөнәҗәт кылу дип әйтәләр. Мөнәҗәт ул бит инде татарда мөнәҗәт җырлаганнар, ул бит Аллаһны зикер итү булган инде. Шулай бит? Аллаһны бөекләү, Аллаһтан дога булган ул, ләкин аны көйләп-көйләп җибәргәннәр дә ул мөнәҗәткә әйләнгән. Менә шуның кебек җыр мөнәҗәт дип атаганнар. Ләкин мөнәҗәт ул бит Аллаһ белән сөйләшү. Аллаһ белән серләшү. Шуңа күрә син Аллаһ белән сөйләшәсең, Ә үзең нәрсә әйткәнеңне белмисең дә. Шулай булып чыгамы? Син нидер Аллаһка сөйлисең? Ә үзең нәрсә сөйләгәнеңне белмисең. Кайвакыт кайбер кешеләрнең фикерләре чуала бит инде. Шулаймы? Ул нәрсәдер сөйли, үзе ни сөйләгәнен белми. Син аңа әйтәсең, син, дустым, ни сөйләгәнеңне беләсеңме үзеңнең? Менә Әгәр дә берәребез намаз укыганнан соң, бездән сорасалар, ә син үзеңнең хә ни сөйләгәнеңне белдеңме Аллаһка дип? Без моңа җавап бирә алабызмы, юкмы? Менә сорау. Сорау бу безгә. Без Аллаһка нидер сөйлибез, ә үзебез нәрсә сөйләгәнне белмибез. Шуңа күрә менә бу әйберне тәртипкә салырга кирәк, нигезне салырга кирәк. Нигезең зәгыйфь булса, Бу яктан тартсалар, теге якка очасың. Теге яктан өрсәләр, бу якка очасың. Чөнки тотыныр әйберең юк. Шулаймы? Юк синең. Менә әйдәгез иң беренче вәсвәсәгә каршы торыр өчен нигезебезне салыйк. Ә бу нигезне салу бер көндә генә булмый. Шулаймы? Әйдәгез кылган эшләребезне һәм әйткән сүзләребезне калеб аша үткәрик. Менә син намаз укыйсың. Һәм син Аллаһ Тәгалә каршында басып, Раббың белән сөйләшәсең. Менә без сезнең белән ихсан дигән әйбергә тукталган идек. Шулай бит? Хәдистә килә, нәрсә ул ихсан дип сорады Җәбраил галәйһиссәлам пәйгамбәребездән. Пәйгамбәребез нәрсә диде? Ән тагбудаллаһа Кәәннәкә тарах. Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәт кылуың аны күргән кебек. Аны күргән кебек. Һәм гәрчә син аны күрмәсәң дә, ул сине күрә. Фәиннәһу ярак. Ул сине күрә. Шуңа күрә, шуңа күрә адәм баласы менә шушы әйберне аңларга тиеш. Кем әле Зәйнул Габидинме? Э, тәһарәт алганда йөзе агара торган булган. Нигә соң синең йөзең агара гел намаз алдыннан дигәч, ә беләсезме соң сез хәзер кем каршына мин басам дип әйтә торган булган. Ә ул борчыла торган булган. Ул кайгыра торган булган. Һәм ул аңлаган намазга басканда кем каршына басып, кем белән сөйләшеп торасын аңлый торган булган. Менә шуңа күрә монда без үз өстебездә эшләргә тиеш. Без Аллаһны әлбәттә бу дөньяда Аллаһ Тәгаләне беркем дә күрмәде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм дә күрмәде. Без беләбез аны, шулай бит? Әмма ләкин э, Аллаһ Тәгаләне, аның рәхмәтен күрү, ул инде э, дидар шәрифе дип әйткәннәр бит инде, шулай бит? Әйе, ул җәннәттә була, әмма ләкин менә без монда үзебезнең э, тәкъвалыгыбызны шулкадәр төзергә тиеш. Без үзебез өстендә шулкадәр эшләргә тиеш, калебебезне без шулкадәр тазартырга тиеш, Аллаһ белән бәйләргә тиеш, безнең калебебез Аллаһны күргән кебек аңа гыйбадәт кылырга тиеш. Һәм менә бу намазда моны ясау, ул башка вакытка карый җиңелрәк. Чөнки намазда бәрәкәт бар. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Э, Инна салата танха анил фахшаи вал мункар диде. Дөреслектә намаз кешене бозык һәм яман эшләрдән тыя диде. Тыя диде. Намаз безгә ярдәм итә. Безнең тәкъвалыгыбызны сакларга, динебезне сакларга намаз безгә ярдәм итә. Шуңа күрә шуңа күрә э, менә бу әйбер э, кеше үз өстендә эшләргә тиеш. Үз өстендә эшләргә тиеш. Һәм э, пәйгамбәребез шуңа күрә саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Хуббиба иләйя мин дуньякум ан-ниса ва тиб диде. Ва жуилат куррату айни фис сала диде. Сезнең бу дөньягызда ике нәрсәне яраттым ди. Ике дөнья дөнья нигъмәтләреннән ике нигъмәтне яраттым ди. Нинди нигъмәтләр әле? Ә? Ну, моны да сез белмәгәч инде, белмим инде. Сез Һа? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи бу дөньяда ике нигъмәтне яраттым ди. Хатын-кыз. Әйе. Хатын-кызны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи э, хатын-кызны кимсетмәде. Ул хатын-кыз затын ярата иде, әни буларак. Әнисе булмаса да сөт әнисен яратты. Шулаймы? Апа буларак, хатын буларак, кыз буларак, ничек Фатиманы яратты? Ничек Рукайяны яратты? Ничек Умму Көлсемне яратты? Пәйгамбәр саллаллаһу бик каты яратты. Әйе, хатын-кыз затын ул кимсетмәде. Шуңа күрә бу дөньядан минем күңелемә иң якын булган нигъмәтләр хатын-кыз диде һәм ислемай диде. Шулай бит? Хушбуй диде. Һәм нәрсә диде? Ва жуилат куррату айни фис-сала. Һәм намазда булды минем күз карасым диде. Ягъни күңел шатлыгым, күңел сөенечем намазда булды ди. Намазда булды ди. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм намазда куана торган булган. Намазда сөенә торган булган. Чөнки ул кем белән сөйләшкәнен, кем каршында торганын әлбәттә белгән. Һәм шуңа күрә дә намаз вакыты кергәч, Билалга нәрсә дип әйтте әле Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм? Ә? Безне намаз белән рәхәтләндер диде. Ягъни ял итү раха, рәхәт бар бит инде бездә. Рәхәтләндем диләр. Шулай бит? Рәхәт, рәхәт белән ял аның тамыры бер. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Безне Билал намаз белән рәхәтләндер диде. Бир әле безнең күңелебезгә намаз белән ял диде. Әйе. Әйтмәде бит. Намаздан рәхәтләндер әле димәде. Шулаймы? Намазда рәхәтләндер әле диде. Шуңа күрә менә бу күрсәтә э, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең күңеле, йөрәге бу әйберне аңлаган, аңлаган әйе. Шуңа күрә э, никадәр никадәр адәм баласының калебендә Аллаһы Тәгаләне тану күбрәк булса, ягъни моны инде без мәгърифәт дибез гарәп телендә, Аллаһны тану. Аллаһы Тәгаләне күрү, ягъни аның куәтен күрү, аның рәхмәтен күрү, аның көчен күрү, аның каһәрен күрү. Ансын да без күрәбез. Дөньяда күрсәтеп тора Аллаһ Тәгалә, шулай бит? Әй, Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләне тану никадәр күбрәк булса күңелебездә, никадәр Аллаһы Тәгаләне яратуыбыз, Аллаһка булган мәхәббәтебез күбрәк булса, Никадәр Аллаһы Тәгаләнең бөеклеген, кодрәтен аңлап, аннан курку булса, никадәр без динебезне ихлас бер Аллаһка бирсәк, бүтән затларга түгел, булсынмы ул аңа намаз укуыбызда, булсынмы дога кылуда, башка затлар юк, Аллаһ Тәгалә өчен генә. Садака бирдең Аллаһ өчен, хаҗ кылдың Аллаһ өчен, әйе. Һәм никадәр Аллаһыга өметең күбрәк булса, өметең күбрәк булса, никадәр Аллаһы Тәгаләнең сиңа әйткән сүзләренә ышанычың күбрәк булса, әйе, һәм менә шушындый нәрсәләр күбрәк булса, әйе, менә безнең, әлхәмдүлилләһ, намазыбызның да сыйфаты ныграк була. Шуңа күрә кеше үзе сыек булса, аның дине сыек булса, аның Аллаһыга мәхәббәте зәгыйфь булса, монда э, намазның да намаз ул шуның күрсәткече бит инде. Бу шул күрсәткеч бит инде. Менә синең намазың ул синең диндарлыгыңның күрсәткече. Синең намазыңда хушуклыгың, синең намазыңда күңелеңне биреп укуыңның дәрәҗәсе күрсәтә менә синең гомумән диндәге дәрәҗәңне күрсәтә. Шуңа күрә э, чудес не бывает. Мәсәлән, кеше ихлассыз, Кешенең дине зәгыйф. Аллаһыга булган калебендә Аллаһыга булган Аллаһ белән бәйләнеш зәгыйф булды да, намазга басты да, шундук бөтен әйбер барлыкка килде. Алай буламы, юкмы? Ә? Алай булмый. Шуңа күрә намаз ул безнең күрсәткечебез. Ул безнең күрсәткеч. Ә кайвакыт безнең каядыр кылган хаталарыбыз сәбәпле, каядыр кылган гөнаһларыбыз сәбәпле Аллаһ җаза буларак намазыбызның сыйфатын ала. Әйе, кайвакыт намазның сыйфатын. Мәсәлән, кеше кайвакыт менә без бит инде йоклап калабыз кайвакыт намазларны. Шулаймы? Иртәнге намаз йоклап калына. Э, кемдер тәхәҗүдне йоклап калырга мөмкин. Без әйтәбез, ярар ул йоклап калынган бит инде дибез. Шулай бит? Ләкин бит Аллаһ сине нишләптер йоклап калдырткан. Ул бит сине барыбер нишләтте? Ә? Мәхрүм иттеме? Ул бит сине барыбер мәхрүм итте. Шуңа күрә кеше, эй, Аллаһка шөкер, намазны йоклап калдым, сәбәп бит ул дип, Үзен тынычландырырга тиеш түгел. Димәк, Аллаһ аны нишләтте? Мәхрүм итте. Шуңа күрә әйтәләр бит галимнәр, кешенең көндезге кылган гөнаһлары аны төнлә белән нәрсә? Рәхәтләнеп намаз укулардан мәхрүм итә дигән. Шуңа күрә кешенең тормыш рәвеше дөрес булмаса, кешенең хәләл белән харамга мөнәсәбәте дөрес булмаса, Кешенең э, хәтта кемнедер рәнҗетүе булса, Аллаһ Тәгалә аңа нәрсә? Шундук аны намазыннан нитә. Шуңа күрә кайбер кеше уйлый, мәсәлән, мин гөнаһ кылсам, Аллаһның миңа газабы килә, акчамны ала, сәламәтлегемне ала, тагын нәрсәдер була, не обязательно, урысча әйткәндә. Юк. Ул сиңа иң зур җәза бирергә мөмкин. Нәрсә? Акчаңны алып кына түгел. Ул синең намазыңның тәмен аларга мөмкин. Ул синең намазыңда хушуклыкны алырга мөмкин. Кайвакыт кеше э, күпме еллар килеп, төнге намазларының рәхәтен, тәмен тоя башларга мөмкин дә, бер көнне югалтырга мөмкин ул тәмне. Булды намазга аның рәхәте юк намазының. Ни нәрсәдер булды. Бу бит инде, значит, показатель чего-то. Шулаймы? Димәк, моның диндарлыгы какшаган. Димәк, моның тақвалыгы сыегайган. Димәк, моның Аллаһка мәхәббәте зәгыйфьләнгән. Менә шул юл мөселман. Сүздә юк, монда беркем дә әйтми, ләкин ләкин Аллаһ белән арасы ерагайган. Менә шуңа күрә әлбәттә бу бу җитди мәсьәлә. Бу җитди мәсьәлә. Әйе. Һәм монда инде бик зур игътибар бирергә кирәк. Әйе, бик зур игътибар бирергә гомумән тормышка нигә әйе. Һәм Әлбәттә, менә монда инде Аллаһ Тәгаләдән ярдәм кирәк. Менә шушы нигезне булдырганда Аллаһыдан ярдәм кирәк, Аллаһы Тәгаләдән сорарга кирәк, әйе. Чөнки Аллаһтан башка тәүфик та, Аллаһтан башка ярдәм итүче дә безгә юк. Шулай бит инде? Әйе. Икенче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә бу инде нәрсә? Без бит инде беренчесе дидек, син үзең ныгырга тиеш, синең нигезең нык булырга тиеш. Ә икенчесе сине уңга сулга тарта торган нәрсә? Вәсвәсәләрне зәгыйфьләндерергә кирәк. Ягъни сиңа читтән тәэсир итүче, синең уеңны, синең фикереңне чуалтучы сәбәпләрне зәгыйфьләндерергә кирәк. Аны бөтенләй бетереп булмаса да, аны никадәр зәгыйфьләндерсәң, шул кадәр сиңа намазыңны саклап калу нәрсә? Җиңелрәк була. Шуңа күрә кеше икенче үзенә нигез төзүдән кала, икенче сәбәп шулай ук бик күп тырышырга кирәк, иҗтихад кылырга кирәк, тырышлык куярга кирәк, аның калебен үзенә җәлеп итә торган нәрсәләрне кисәргәме, зәгыйфьләндерергәме, аның фикерен, уен чуалта торган нәрсәләрне читләштерергә кирәк. Әйе, читләштерергә кирәк. Чөнки кешене һәрдаим кешенең калебе өчен сугыш бара. Һәрдаим аның калебен үзенә тарта торган көчләр бар. Алар аны калебне, фикерне намазның максатыннан юкка чыга нитәләр. Ерак айтмакчы булалар. Намазның максаты нәрсә? Аллаһны зикр итү. Муса алейхиссәламгә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Ва акимис салата ли зикри. Торгыз намазыңны мине искә алу өчен диде. Намаз ул зикер. Ул иң зур зикер. Һәм шуңа күрә менә шушы зикер барып чыкмасын өчен безгә башка әйберләр зикергә килә, искә килә. Аллаһ искә килмәсен өчен башка әйберләр искә килә. Әйе. Шуңа күрә менә монда инде галимнәребез әйтә, кешенең күңелендә булган вәсвәсәләр ди, кайталар аның күңелендә булган шик-шөбһәтләргә һәм шәһвәтләргә. Ике нәрсә инде. Шик сызык аша шөбһәт, шик-шөбһәтләр, икенчесе шәһвәтләр. Шәһвәтләр. Һәм менә монда кайта нәрсә? Калебтә нәрсә бар? Калебкә нәрсә керә? Беренчесе калеб нәрсәне ярата, шул керә. Шулаймы? Икенчесе калеб нәрсәдән курка, шул керә. Нәрсәне ярата, йөрәкне шул борчый. Һәм нәрсәдән курка, йөрәкне шул борчый. Шулаймы? Әйе. Менә вәсвәсә кешегә керә шуннан. Яки ул нәрсәнедер бик каты тели. Бик каты тели. Шуңа күрә намазда ул гел шуны уйлый. Шулаймы? Мәсәлән, мәсәлән, кайвакыт кеше ниндидер бер хыял белән яши. Һәм менә намазга калды 5 минут, 10 минут вакыт. Менә аңа хәбәр килде. Бик сөенечле. Нәрсә булды? Тегенең хыялланып йөргән әйберсе менә-менә Алла бирсә нәрсә? Барып чыга. Игътибар иткәнегез бармы? Бөтен намазың шуның белән үтә. Һа? Чөнки синең йөрәг, синең йөрәгең шушыны, нәфесең шуны ярата синең. Хәзер менә шушы әйбер менә-менә барып чыкты яки бөтенләй барып чыкты. Килеп чыкты. Намазың шуның белән үтеп китә. Гел котылып булмый шуннан. Шулаймы? Ул кайвакыт начар әйбер дә булмаска мөмкин. Кайвакыт бер караганда ул син начар әйбергә мөселман кешесе бит инде бик каты теләп йөри. Мәсәлән, баласын кайдыр укырга кертәм дип йөри. Шулай бит инде. Или мәсәлән, анда каядыр әйтик, баласының сәламәтлеге борчыды дагын, менә шатлыклы хәбәр килде. Ул монда теге начар әйбер дигән сүз түгел. Шулай бит, ул асылда хәләл, мубах булган хәерле нәрсә, ләкин шуның белән китә синең намазың. Шулаймы? Әйе, шуның белән китә. Һәм киресенчә, син нәрсәдәндер куркасың. Нәрсәдер сине борчый. Һәм син менә-менә синең намаз алдыннан ниндидер хәбәр килде. Бу ниндидер нәрсә сине хафага сала торган. Синең күңелеңне борчый торган хәбәр бу. Синең йөрәгең бу әйбердән курка. Бетте намазың нәрсә? Шуның белән үтеп китте. Шулаймы юкмы? Или сезнең алай түгел микән? Может, сез фәрештәләр кебек теге? А? Аллаһ Тәгаләгә әйттеләр бит, нигә син адәмне яратасың? Без бит сине көне-төне зикер итәбез, сиңа тәсбих әйтәбез. Может, сез инде апалар шулай фәрештә кебек теге, мине аңламыйсыз да дәрә. Мин теге гөнаһлы бәндә булгач, үземне сөйләп утырам инде сезгә. Әйе. Ну, китап сүзе белән инде ныгытып. Ул, ләкин һәрберебездә шул. Һәрберебездә шул. Менә үтә дә китә инде, башың да шулай бер уже. Все котылып булмый тегеннән. Шулай бит? Әйе. Әйтәм бит, кайвакыт, кайвакыт менә, мәсәлән, мин үземне әйтәм, каядыр барам, вагазга әзерләнәм, намаздан соң вагаз сөйлисе бар. Бетте, баштан чыкмый инде шул менә. Но бит, но бит синең бит аңлашыла. Молодец, сөйлисең вагазыңны. Но бит синең бит хәзер вагаз вакыты түгел әле. Син бит Аллаһ белән сөйләшәсең бар. Синең вагазың сөннәт булырга мөмкин. Шулай бит инде. Синең вагазың мубах булырга мөмкин, әйе, башкасы, ләкин бит синең фарызың, синең вагазың фарыз кифая булырга мөмкин. Берәү сөйләсә, син сөйләмәсәң дә булырга мөмкин. Ә намаз бит фарыз. Син бит хәтта вагаз сөйлим дип тә фикереңне намазыңны аңа бирергә тиеш түгел. Шулай бит? Бирергә тиеш түгел. Менә шуңа күрә әйе, кешене йөрәген ала ике әйбер дидек. Яки шик шик шөбһәтләр, менә ниндидер хәбәр килде. Ниндидер синең күңелең яратмаган хәбәр килде, бетте намазың шуңа китте. Яки шәһвәтләр. Шәһвәт киресенчә син теләгән әйберләр. Синең нәфсеңә яткан әйберләр. Әйе. Менә шуның белән үтеп үтеп китә, әйе, үтеп китә. Менә шуңа күрә яки яраткан яктан килә, Шуңа күрә кемдер балаларын уйлый, оныкларын уйлый намазда. Мәсәлән, аңа кайвакыт намазны уйлауга карый, шул балаларын уйлап тору аңа җиңелрәк күпкә, чөнки аның нәрсә? Йөрәгендә шул, аның нәфсендә шул. Әйе. Кемдер сәүдәсенә куана, кемдер менә машина алган да, ана почмагы гына күренә инде, аның капоты гына тәрсәдән күренә инде. Әйе, ул шуны уйлап басып тора. Менә бит, менә бит, ди. Менә уже бер рәкәгать китте, сизмичә калды, ычкынды бит инде. Шайтан тегеңә тагын баса, әй, молодец инде, ди, менә бит, әлхәмдүлилләһ дип тә җибәрергә может. Шулай бит инде. Әйе, главный намаздан чыкындырырга кирәк бит, ха, намазны алырга кирәк, урларга кирәк. Әйе, менә шулай иттереп нәрсә? Әйе, югала. Һәм шуны әйтергә кирәк, шуны әйтергә кирәк, вәсвәсә ул бөтен кешедә дә була. Әлбәттә, ул төрле кешедә төрлечә килә. Кемгәдер бик каты килә вәсвәсә, әллә нинди уйлар килә, әллә нинди фикерләр килә, хәтта кайбер кешеләр куркып өшкерүчеләргә баралар. Әйе, мәсәлән, менә миңа җен кермәде микән анда, зәхмәт тимәде микән дип. Ул бөтен вакытта да алай булмаска да мөмкин. Ул вәсвәсә булырга мөмкин, шайтанның вәсвәсәсе керергә мөмкин. Шулай бит инде. Әмма ләкин ул ул килә. Ул килә һәм әлбәттә кеше шушы вәсвәсәләргә каршы көрәшергә тиеш. Хәтта кайвакыт кешегә ниндидер көфрәни, хәтта ниндидер монафиклык вәсвәсәләре килергә мөмкин. Мөмкин килергә, чөнки шайтан тик ятмый. Ай, әллә нинди көфрәни, көфрәни фикерләр килергә мөмкин кешегә. Ниндидер көфрәни уйлар килергә мөмкин. Һәм һәм э, бу әйберләр безгә килә, чөнки без күбебез тумыштан исламда булмадык. Шулай бит? Кешенең э, инде еллар буе намаз укып, әле ниндидер эчендә көрәш барырга мөмкин. Һәм ул көрәш, әлхәмдүлиллә, э, иман ягына, дин ягына авышса да, ягъни җиңеп барса да, кайвакыт нәрсә? Аның менә бу җәһилият ниләре чыгып-чыгып алырга мөмкин. Һәм хәтта пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам янына кешеләр килеп э, шулай әйтә торган булган. Ә ул кешеләр кемнәр? Пәйгамбәребез янында кешеләр кемнәр булды? Сахабәләр. Без беребез дә сахаба кебек була алмыйбыз. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә диде? Ухуд тавы кадәр алтын белән садака таратсагыз да, минем бер сахабам кебек тә гамәл кыла алмассыз, диде. Сахабәләр белән без чагыша алмый, алар иң хәерле кешеләр. Кайсысы гына булмасын сахабәнең, кайсысы гына булмасын. Алар иң хәерле кешеләр. Әмма ләкин хәтта сахабәләр вакытында булды шул хәл. Бер сахаба килде, ул хәдистә килә, Сахих Муслим. Сахих Муслимда килә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва килде бер төркем сахаба әйтте: "Я Расулаллаһ, эй Аллаһның илчесе, дөреслектә ди, кайвакыт безнең кайберләребезгә шундый уйлар килә ди. Карагыз, ничек соравын бирде. Анда бер нәрсә булмадыр бит. Ха, бетерәм, бетерәм. Вакыт бетә. Сабыр итегез. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва килделәр, "Я Расулаллаһ, ди, кайвакыт безнең кайберләребезгә шундый уйлар килә ди. Һәм бу уйлар килгәч, без шул кадәр куркып калабыз ди. Безне ди, менә башыбызга шушы уй килгәнче ди, һавага күтәреп, менә болай җиргә китереп сыласалар, безгә рәхәтрәк, җиңелрәк булыр иде. Ягъни, чыннан да кайвакыт шундый вәсвәсә килгән. Хәтта алар безне ди, шушындый вәсвәсә килгәнче ди, менә болай һавага күтәреп, җиргә атсалар, кеше җиргә атса үлә бит инде. Менә бу дагын хәерлерәк булыр иде. Бу бит инде димәк куркыныч уйлар килгән, шулаймы? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи нәрсә дип җавап бирде? Һа? О, бу көферлек. О, сездә иман юк. О, фәлән төгәнме? Пәйгамбәр саллаллаху алейһи аларга сорау бирде. Ә менә шундый уй сезгә килгәч, сез чыннан да шундый фикер туамы сездә ди? Нинди фикер туды әле? Һа? Лучше безне менә болай өскә күтәреп, фәрештәме, менә болай җиргә бәреп халәк итсә, җиңелрәк булыр иде ди мондый уй килгәнче ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтә, сез чыннан да шуны тоясызмы ди? Сезгә рәхәт түгелме ди? Шул кадәр ди. Әйе, тоябыз ди. Менә сезнең иманыгыз шушы инде диде. Ягъни иман моңа каршы чыгарга тиеш. Иман моңа моңа каршы барырга тиеш. Иман моның белән ризалашмаска тиеш. Ә вәсвәсә була. Вәсвәсә була. Менә шуңа күрә без ул вәсвәсәләр белән көрәшергә тиеш. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорарга тиеш, әйе. Чөнки шайтан ул беләбез, Аллаһ Тәгаләдән узып бер, бер шайтан, бер иблис бер нәрсә эшли алмыйлар. Әйе, шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне зикр итеп, без үзебезне ныгытып яшәргә тиеш, Аллаһтан ярдәм сорарга тиеш инде. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Инна кайда шайтани кана даифа. Шайтанның вәсвәсәсе ди, ягъни шайтанның мәкерлеге зәгыйф булды ди. Зәгыйф булды. Аллаһының безгә көче булса ди. Шуңа күрә Аллаһка юнәлик, Аллаһны өйрәник, Аллаһны яратырга өйрәник, яратырга өйрәник, әйе. Һәм инде ни кадәр сүземне шуның белән тәмамлыйм. Ни кадәр без Аллаһның рәхмәтен эзләсәк, шуның кадәр без сизәчәкбез дошманның тырышлыгын. Чөнки ул бөтен көчен куя. Ә кеше әгәр дә зәгыйфь булса, кеше әгәр дә батыл юлда булса, ул клиент шайтанга кызык түгел. Ул клиент шайтанга кызык түгел. Шуңа күрә әгәр дә кеше, мәсәлән, путка табына, Аллаһка түгел, ниндидер бер башка затка табына һәм үзенең бөтен шул путка булган ихласлыгын җыеп, шуңа табына икән, сез уйлыйсызмы, шайтан аны котырта дип? Шайтанга ул кызык түгел. Бер шуңа күрә зур галимнән сораганнар. Бер зур галимнән сораганнар. Менә ди, хак юлдан тайпылган кешеләр гыйбадәтләрен кылганда аларга шайтан вәсвәсә кыламы дип сораганнар. Ә ул беләсеңме нәрсә дип әйткән? Шайтанга җимерек йорт кирәкми дигән. Хәрабә йорт шайтанга кызык түгел дигән. Ник кирәк саңа шайтанга ул җимерек? Ул бит болай да кайда? Һа? Ул болай да бит инде җәһәннәм юлында. Ул бит адашкан инде. Аны кирәкми хәзер. Менә шул адашкан юлында хисләнә, хисләнә. Һа? Күңелләрен җуата-җуата нәрсәдер эшләсен. Аңа шайтанга кирәкми. Ә менә кем хак юлда, кем бара хак юлда, ул әлхәмдүлилләһ, ул шайтанга кызык. Ул бик кызык шайтанга, чөнки шайтан бөтен көчен куярга тырыша аны адаштырырга. Шуңа күрә ике генә сүзне укыйм да, шуның белән бетерәм. Ибн Аббас, Абдулла ибн Аббас әйткән, уең һәм фикерең аша үткән ике рикагать намаз буш йөрәгең белән укылган бөтен төнге намаздан хәерлерәк дигән. Кемдер төне буе торырга мөмкин. Иренми, йокламый. Әмма пәйгамбәр саллаллаху нәрсә диде? Кемнеңдер көне буе тоткан уразасы ул ризыксыз һәм сусыз үткән көн ди. Төне буе укыган намазы йокысыз калган төн генә ди. Йоклый алмаган инде мескен. Ләкин намаз укыды димәде. Шулай бит? Шуңа күрә уең, зиһенең аша укылган ике рикагать намазың ди, буш йөрәк белән укылган бөтен төнге кыямыңнан хәерлерәк ди. Шулай ук Сәлмән үл-Фариси әйткән, намаз ул синең үлчәвең дигән. Әгәр дә тиешенчә салсаң үлчәүгә, сиңа да салына дигән, сиңа да насыйбы булыр дигән. Әгәр дә киметеп салсаң, Мутаффифин сүрәсен укы дигән. Мутаффифин сүрәсендә нәрсә диде? Вайлул лил мутаффифин диде. Хәсрәт булыр диде, алдап үлчәүчеләргә диде. Шулай бит? Шуңа күрә намазыңда салалсаң өлешне, сиңа да салыначак. Аның да сиңа тәэсире биреләчәк. Намазыңа бирелсәң, ул да сиңа бирелә. Юк икән, юк. Мутаффифинне укыгыз диде. Әйе. Ярар. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.